80 нче еллар ахырында телестудияләрдә турыдан-туры эфирда катнашучы Америка һәм СССР гражданнары булырсыз. Һәм менә бу шартлылыкларны, автор хыялын кабул итик тә башлыйк. Болар качып киткән татарлармы? Төрлесе бар анда, туганнары да. Минем өчен алар илен сатучы хыянәтчеләр. Кызып китеп, әллә нәрсәләр сөйләп ташламасам ярый. Менә шуның өчен сценарий төзелә дә. Әссәламегаләйкем, Советлар Берлегендә яшәп ятучы газиз милләттәшләребез! Соң чит ил матбугаты, бигрәк тә буржуаз газеталар безнең тормышны бозып күрсәтергә тырыштылар. Бай кешеләр, 1945 елның 26 апреле. Менә без алар бәхетле булсын дип сугышып йөрдек, Исмай. Ә бүгенгесе көндә без бөтенләй Тукайларны тудырырлык хәлдә дә түгелбез. Чөнки безнең милләтебез үзенең телен бөтенләй югалту алдында тора. Ә туса да ул әнә шул үз кендегеннән өзелгән Ратмир әфәнде хәлендә. Нигә мескенләнәсең син, егет? Ә безнең мондый хәлгә төшүебезгә сезнең дә гаебегез юк түгел, Исмай Саттарович. Без танышлар. Ягъни мәсәлән? Ул яшь рәссам. Мин аны Казан сәнгать училищесында укыттым. Тайфур әфәнде, сез аны үзегезнең остазыгыз итеп хәтерлисезме? Хәтерлим. Һәм таныйсызмы? Таный идем. Ә хәзер? Хәзер танымыйм. Чит илләрдәге иммигрантлар белән минем бернинди бәйләнешем юк. Укырга керү өчен әтиегездән баш тарткан дип сөйлиләр иде. Ул чакта ышанмаган идем. Менә хәзер ышандым. Документларына караганда ул Америка гражданины Тайфур Кормаш. Ул үзен үзе үтергән булырга охшый. Машинасында язу калдырган. Аны чит ил туфрагына тапшырырга ярдәм итегез. Ярдәм. Ярдәм. Сез аның сүзләре белән килешмисезме? Килешмим. Ни өчен? Тайфур Кормашны күмергә бару рәсми төс алачак. Ни өчен әле без илен ташлап киткән, халкына яла яккан, иҗатын халык аңламаган ниндидер бер чит элементны хөрмәтләп соңгы юлга озатырга тиешбез? Үз кешеләребезне юк итүне дәвам итәсез. Тукта, нигә яшерәсең инде, Габделхак? Син гаепле түгел бит, брат. Әнисенең ак калфагын иң авыр чакларда да аманәт итеп саклаган җан. Нигә ул әнисен күрергә теләми? Чакырыгыз. Чөнки режиссерлар, артистлар алар бит халык белән бәйле, тамашачы белән бәйле. Алар бит тоже халыкны борчыган темаларга нәрсәдер куярга тиеш. Ничектер аваздаш булырга тиеш теге безнең җәмәгатьчелек тормышына. Һәм әгәр җәмәгатьчелектә бар икән, ул темалар күтәрелә икән, ул проблемалар, димәк, әлбәттә, ул ничектер үзенә теге сәхнәдә дә таба, урыны таба. Нинди хәлдә калганбыз без? Күп кенә әйтик, кимсетүләр. Безнең татарда әйтик, менә анда сүзләр бар. Искәндәр Хәйруллин менә әрмәннәр, еврейлар менә үзләренең халыклары өчен бер-берсен янып яшиләр, нигә без алай түгел дип. Безгә чит илләрдә яшәгән татарларыбызның тормышын күрсәтергә тиешбез. Ничек яшиләр алар? Нәрсәләрне без борчый бүгенге заманда? Бездән алар нәрсә көтәләр? Һәм без алардан нәрсә көтәбез? Менә ул сораулар безне бөтен күңелебезне, җаныбызны инде борчый. Шуңа күрә э, бу спектакльдә кайбер фикерләр, алар әлбәттә пьеса язылган 80 нче елларның ахырында, ахырларында, э, шуңа күрә заман үзгәрде. Ләкин менә тормыш каршылыклары, фикерләр әле бүген дә шул көй яңгырыйлар.